Азаматтар, онға еңаудан 10 жыл өткен. Һәм безгә онда музыкальный центр бүләк иткәннәр. Карагыз. Шуңа күрә безгә быел яң кирәк иде. Без күрәһегездер. Бездә быел яңы состав. Әйе, Ради плюс Мавлид равно Кархыдрандар. Балалар саналса кына әле тора кыйын тыңламады. Минең бер һорау бар. Ни өчен хыйлаудар мәктәптә үтә? Һин белмәдеңме ни? Укытучылар хаталарны тикшерәләр. Арслан! Шунлыктар, кемдә инде ялыктар? Миңа атай менән әсәй Путин бабай биргән аксага 11-нче iPhone алдылар. Ха, а миңа кухняга гарнитура. Алай менә яңа обойлар алдылар. Һәм чупа-чупс. Вот улар һине яраталар. Хәзрәт түгел мин, хәким миннән әсәме. Ярар, иртәгә керермен. Балалар тагы кем ул? Завучтар, ярата мәктәптән учетан. Ярай, таныш булды инде. Был безнең команданың директоры Хаким Раилевич. Һез нимәгә монда сыктыгыз? Так, мин һилешеп җыри менә. Бүген централ гиңә. Баляның менә. Шаяртам, сәтәкәй. Иптәшләр, әһез күрдегезме? Бакырта. Арслан, лидер һине кашканлада хәвенергә. Хаким Раилевич, безгә быел еңәргә кирәк иде. Һәм безгә насык кына камасалы еді. Ярар, кафалмайм. Мин киттем Зайнидин концертына. Пушкинский карта менәнме? Бушка, хәзер мин акса төләрмен. Ярай, шулай итеп нисек баш автодрак зәйдергә ярата? Алла! Оператор, мөмкинме? Арслан! Күз алдына килтерегез. Элвин Грей фонограммаһын җырлый. Әй, гафу итегез, күз алдына килтереп булмай. Без уйлайбыз, нисек Башкортстанда балаларны вакцинация итәсәк? Тук. Һаумыһыгыз. Алтарага. Халкым теле миңа, хаклык теле. Ondan başka benim ilim yok. İlim hürmetine dilim hürmet. İlim hürmetine dili yok. Әниме икенче компоненты эшләй. Мин белмәм. Иң кыйны шул Сигидулла бай егеттең бәк вәкилестар. Хакимдың атаһы флешкаһын тапты. Так, ниндәй флеш булмады тагы. Тыңламайсың? Манга маракуй тиралган, Манга маракуй. Хаким! Күз алдына килтерегез. Башкорт егете урын тылына Яндекс переводчик менән осрашуга килгән. Я тебя люблю. Һин сускага охшаганмын дисең. Нисек инде сускага? Нисек сускага охшадың? Минең әсәем мине пирожочек дип әйтә. Пирожочек нимә алдап тора, мин балесте. Ана күрәм кеш мәнәсен бар кит буна. Тип бул, иштор кит буна. А миңа башкорттан тамам усыкма. Шулай итеп дуслар, без нимә әйтергә теләгәйник? Нимә әйтергә теләбен? Хәзрәт. Хәзрәт түгел мин, хәким миннән әсәме.
Ағайты достар, біз неме әйтергә теләген. Быйыл біздің мәктәбебездә юбилей. 22 ел. Шуңа күрә һез безгә беренче урынны гран-прима бирһәгез бик рәхмәтле булыр иде. Чөнки гомер 40-та уны бушка үткәрергә ярамай. Бу бал дәресләре тик һеҙҙең өсөн булды.